Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә Мәун дигән сүрәдә бөтен кешеләрне һәм гомумән шушы гамәлгә бик салкын караган кешеләрне кисәтеп болай дип әйтә: Фәвәйлул лил мусаллин. Кайгы булсын, кайгы тиешле, кайгы хәсрәт булсын шушы кешеләргә ди. Намаз укучыларга дигән. Намаз укучыларга кайгы булсын, вәйлун. Вәйлун дигән сүзне без Коръән укыганда ишетәбез. Вәйлун ликулли һумәзәтил лумәзә. Һәрбер сүз йөртүче, сүз ташучы, кешене мыскыллаучы, гайбәтчегә кайгы булсын, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шулай ук әйтә, Вәйлул лил мутаффифин. Үлчәгән вакытларында кемгәдер нәрсәдер саткан вакытта алдап үлчәгән, ягъни сатучы үз файдасына үлчәп, обвешивать итү. Алдап сатучыларга вәйлун кайгы булсын ди. Вәйлун ликулли әффәкин әсим. Һәрбер ялганчыга, гөнаһларны эшләүчеләргә кайгы булсын. Бухтан кылучыларга, яла ягучыларга кайгы булсын дип әйтә һәм башкалар. Ләкин җәмәгать ни өчен намаз укучыларга шушындый кайгы булсын дип Аллаһ Тәгалә хәбәр итә? Бу аятьнең дәвамында әлләзинә һум ан салатихим сахун дип әйтә. Аңлатып, алар ди намазларына ди тиешле дәрәҗәдә игътибар итмәүче кешеләр ди. Намазларны калдыручылар, намазларны вакытында укымаучылар, берәр нинди дөньяда берәр нинди мәшәкать килеп чыкты икән, мәсәлән, я юлга чыгып китте, я чирләде, яки кем беләндер йөри, ниндидер эш буенча, әле монда намаз кайгысы түгел аның. Бу кешеләрне Аллаһ Тәгалә кисәтеп әйтә, Фәвәйлул лил мусаллин ди. Кайгы булсын шундый намаз укучыларга ди. Алар намазларына игътибарлы түгел ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең өммәтен кисәткән намаз хакында җәмәгать бик күп. Һәм Коръәндә җәннәттәге кешеләр, җәннәткә кергән кешеләр үзләренең туганнарын, кардәшләрен, күршеләрен күрергә теләп, Аллаһ Тәгаләдән сорагач, кайда икән безнең кардәшләребез дип, Аллаһ Тәгалә аларга күрсәтә үзләренең кардәшләрен. Бу, әлбәттә, җәмәгать намаз укымаучылар хакында. Бу аят. Мә сәләкәкум фи сакар. Ни сәбәпле сез шушы сакар җәһәннәменә эләктегез дип сорагач, җәһәннәмдәге кешеләр җавап биреп әйтәләр. Ягъни җәннәт белән җәһәннәм арасында сөйләшү бара. Ниндидер бер Аллаһ Тәгалә урнаштыра элемтә шушы кешеләр арасында. Җәһәннәмдәге кешеләр әйтәләр, иң беренче җаваплары аларның җәмәгать. Иң беренче җаваплары. Калу ләм нәку минәл мусаллин. Без намаз укымадык дип әйтәләр ди. Без Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылмадык. Һәм анда алар тагын әйтәләр, без анда мескеннәрне ашатмадык һәм без көлүчеләр белән, диннән көлүчеләр белән көлеп йөрдек. Ахирәт көнен ялганга тоттык, үлдең дә беттең дип әйттек. Ләкин беренче сүзләре җәмәгать сәбәп без намаз укымадык дип әйтәләр. Шуңа күрә җәмәгать намаз ул диннең терәге. Әгәр кеше берәр кая чыгып китсә, икәү сөйләшәләр җәмәгать кай вакытта. Без кайчан ашап алырбыз икән, мәсәлән, юллары озын. Мөселманнар сөйләшә. Иләдән соң кереп ашап чыгарбыз. Анда бер халәл кафе бар. Менә шушы халәл кафега кереп, иләдән соң кереп ашап чыгарбыз. Яки икендегә хәтле, яки икендедән соң, яки әйтәләр, ахшам белән ястү арасында шушы эшне эшләп чыгарбыз дип әйтәләр. Ахшам белән ястү арасында. Кайчан юлга чыгабыз? Иртәнге намазны укыйбыз да юлга чыгып китәбез. Яки әйтәләр, иртәнге намазга хәтле чыгып китәргә кирәк безгә юлга, өлгермәвебез мөмкин. Иртәнге намазны әнә шушында юл кырыенда бер мәчет бар, шушы мәчеткә кереп укырбыз. Яки мәчет булмаса, шушында юл кырыенда укып алырбыз дип сөйләшәләр. Ә иләне кайда укырбыз? Ә иләгә инде без барып җиткән булырбыз, иншаллаһ. Менә җәмәгать мөмин мөселманнарның сөйләшүе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Бу хадисне Әбу Һурайра тапшыра. Пәйгамбәребез, сахабәләр һәм Әбу Һурайра шушында була. Радияллаһу анһу. Килеп керә бер кеше җәмәгать. Мәчеткә бер кеше килеп керә. Килеп керә дә Аллаһу акбар намаз укый башлый. Ягъни без аны әйтәбез тахиятул мәсҗид. Мәчетне олылау намазы. Чөнки мәчеткә килеп кергән кешегә ике рәкәгать намаз укымыйча утырмаска кушкан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу кеше ике рәкәгать намазны укый да, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм янына килә дә, Әссәламу алейкум дип җавап сәлам бирә. Пәйгамбәребез анарга ва алейкәссәлам, ягъни бер генә кеше булганга күрә, ва алейкәссәлам, сиңа да Аллаһның сәламе булсын дип җавап кайтарган. Шуннан соң әйтә, Ирҗи фасалли фа иннәкә ләм тусалли ди. Бар кире кайт намаз укыган урыныңа һәм яңадан укы, чөнки син намаз укымадың дип әйтә. Намаз укымадың ди. Намазың кимчелекле дими, бүтән төрле әйтми, намазыңны укы, син намаз укымадың ди. Кире китә дә намазын укый да, яңадан килә дә, әссәламу алейкум дип сәлам бирә, ва алейкум әссәлам дип җавап кайтара пәйгамбәребез. Моннан да без гыйбрәт алабыз, чөнки әле генә сәлам биргән кеше яңадан килеп намаз укып килде дә яңадан сәлам бирде. Сәламне күп әйтергә кирәк, җәмәгать. Шуңа күрә кайбер кешеләр әйтәләр, сәламне бая гына бирдең бит әле, ягъни исәнләштек бит әле бая гына дип. Ул исәнләшү түгел, ул сәлам тарату. Икенче тапкыр пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм, алейкәссәлам, сиңа да Аллаһның сәламе булсын дип җавап кайтара да һәм тагын әйтә, бар кире кайт, намазыңны кире укы, син намаз укымадың ди. Кире китә бичара. Намаз укый. Һәм килә дә тагын шул хәл кабатлана, сәлам бирә, сәламгә җавапны кайтара, син намаз укымадың ди. Бар кире укы ди. Шуннан соң шушы кеше пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итеп әйтә, әй Аллаһ илчесе ди. Лә ухсину гайраһа. Мин ди шушы намаз укыган кебек кенә укый алам, бүтәнчә укый алмыйм ди. Эй Аллаһ илчесе, өйрәт мине дөрес иттереп намаз укырга дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, кыйблага таба карап басканнан соң Аллаһу әкбәр дип әйтәсең, тәкбиратул ихрам. Кулларны күтәреп Аллаһу әкбәр дип әйтәсең. Бүтән төрле сүз түгел, субханаллаһ түгел, ла илаһа иллаллаһ түгел, әстәгъфируллаһ түгел, башка түгел. Аллаһу әкбәр дип әйтәсең ди. Һәм ди Коръән укы ди. Ягъни Фатиха сүрәсен укы һәм күпмедер аят укы, яки бер сүрә укы, яки күпмедер аят укы. Аннарысын ди, рукукка кит ди. Рукугыңда ди, тезләргә таянып торган вакытта тынычланып тор ди. Бөтен буыннарың үз урынына урнашып беткенчегә хәтле, ягъни тынычланып тор. Әйтерсең лә кеше рукукка киткән дә һәм шулай калган кебек. Һәм аннарысын ди, тор ди, турай. Һәм тураеп тынычланып тор ди. Тураеп беттең дә тизрәк сәҗдәгә кит дими. Җәмәгать күрәбез кайбер вакытларда кешеләрнең шушылай намаз укыганын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйган ике төрле намаз укудан. Намазда, сәҗдәдә вакытта терсәкләреңне идәнгә, җиргә түшәп куюдан, ягъни эт куйган кебек. Терсәкләр күтәрелеп торырга тиеш. Икенче төрле карга бодаймы, башкамы әйберме чүпләгән шикелле тукылдатып намаз укудан тыйды, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Сәҗдәгә китеп, башын гына куеп өлгерә дә яңадан тора. Бу намазны Аллаһ Тәгалә кабул итми. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйткән, кире кайт, намазыңны кире укы, син намаз укымадың дип әйтә. Һәм аннары соң ди сәҗдәгә кит ди шушы кешегә әйтә. Сәҗдәдә ди тынычланып тор ди. Җиде урын тияргә тиеш сәҗдәдә. Борын белән маңгай бер, ике кул, учлар, бармаклар кыйблага таба каратып. Ябык килеш. Аннары соң ике тез Һәм ике аякның бармаклары тиеп торырга тиеш. Шушы халәттә, ди, тынычланып тор, ди. Әйтерсең лә кеше сәҗдәгә китеп шушылай калган кебек. Ягъни җилкенеп торырга тиешле түгел адәм баласы. Кайбер кеше җилкенеп тора. Намаз укыганнан соң ул ничек кенә тизрәк намазны укып бетерергә икән дип укый кайбер кеше. Ничек кенә укып бетереп чыгып сызырга дип. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алай укымаган җәмәгать намазны. Ничек дип әйтә? Саллу кама раайтумуни усалли. Мин намаз укыган шикелле, миңа карап, миннән карап үрнәк алып намаз укыгыз, ди җәмәгать. Әгәр дә бер кеше җиренә җиткереп намаз укымаса, бу шушы Мәгун сүрәсендәге кисәтү аяте астына эләгә шушы кеше. Фәвәйлүл лил мусаллин. Чөнки ул намазга игътибар итми. Ул намаздан котылыр өчен укый, аның тәмен табып түгел. Намаздан җәмәгать тәм табырга тиеш кеше. Искә төшерик Хәсән әл-Басриның әйткән сүзен. Адәм баласы ди, мөмин өч гыйбадәттә, өч төрле гыйбадәттә, гыйбадәтләр күп, өч төрле гыйбадәттә ләззәт табырга тиеш ди. Коръән укыган вакытында ләззәт. Аерыла алмаслык дәрәҗәдә. Дога кылган вакытында, ләззәт. Һәм намаз укыган вакытында. Шушы, әгәр дә ди, шушы гыйбадәтләр вакытында кеше ләззәт, тәм таба алмаса, белеп торсын ди, ике арада ишек ябылган ди. Ягъни адәм баласы бу очракта, ягъни авыру дигән сүз, авыру. Намазга кеше кергәннән соң рәхәтләнергә тиешле. Ул дөнья мәшәкатьләрен онытырга тиешле. Дөнья мәшәкатьләре кереп туларга тиешле түгел башка, ә бәлки чыгып китәргә тиешле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә берәр нинди начар хәбәр ишетсә, килсә, начар хәбәр ишетә калса, берәр нинди авыр, Шунда ук торып, тәһарәт алып, намазга баса торган булган, ике рәкәгать намаз укый. Намаз җәмәгать ул күзебезнең нуры булырга тиешле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ва җугилат куррату айни фис сала". Минем ди күземнең нуры ди намазда булды ди. Күзенең нуры ул намазда, ягъни күңелнең тынычлыгы, күңел тынычлана торган, үз урынына утыра торган, утырта торган әйбер ул намаз. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Бу хадисне Абдулла ибн Гомәр тапшыра. Хадис сахих. Бер кешене күрә, бер яшь егетне намаз укыганын, Абдулла ибн Гомәр, Гомәр ибн Хаттабның улы. Һәм сорый янындагылардан, бу егетне кайсыгыз белә ди. Бер кеше әйтә, мин ул егетне беләм ди. Габдулла әйтә, радиаллаһу анһума, мин әгәр ул егетне белә торган булсам ди, таныш булса, мин анарга әмер итәр идем ди, болай. Әмер итәр идем ди, Намаз укыган вакытта сәҗдәләрне, рукукларны күп кылырга, ягъни күп намаз укырга. Чөнки, ди, мин, ди, Аллаһ илчесеннән ишеттем, ди, әгәр бер кеше килеп, ди, намазга басса, ди, Аллаһу әкбәр дип әйтеп, Аның, ди, җилкәсенә, ди, яки башына, җилкәсенә яки башына хаталарын, гөнаһларын китереп куялар, ди. Ягъни гөнаһлары язылган гамәл дәфтәрләрен яки хаталарын, гөнаһларын без бит күзгә күз, күз белән күрмибез шушы хаталарны, гөнаһларны. Һәм аның ди шушы өстенә куелган хаталары, гөнаһлары рукук кылган саен ди кыелып төшәләр ди. Сәҗдәгә киткән саен ди өстеннән кыелып төшәләр ди. Аллаһ илчесеннән шулай ишеттем ди. Бу егет карап тора, намазны озак укый. Ләкин җәмәгать намазында намазларны күбәйтеп, рәкәгатьләрен күбәйтеп, рукукларда озаграк торырга һәм сәҗдәләрдә озаграк торырга куша. Адәм балаларының хаталары, гөнаһлары юкка чыгып, шушы намаздан Чыккан вакытында гөнаһларыннан араланып чыгар өчен. Җәмәгать шуңа күрә әгәр дә бер кеше намаз укый икән, ул намазга кергән вакытында Аллаһу әкбәр дигәч, Аллаһ иң бөек, бөтен нәрсәдән бөек, дип әйтеп намазга керергә тиеш. Намазга кергәнгә хәтле аның нинди дә булса бер проблема булса, яки мәшәкате булса, кайгысы, хәсрәте булса да, Аллаһу әкбәр дигән вакыт, вакытында Аллаһ минем шушы мәшәкатемнән, проблемамнан бөегрәк. Ул мактауга лаеклырак дип әйтеп, бөтенесен дә онытып, намазга керергә тиешле җәмәгать. Ә кайбер кеше, әгәр мәшәкатьле берәр проблемасы булса, килеп чыкса, ул намазын ташлый. Иң кирәкле вакытта җәмәгать. Пәйгамбәребез авыр вакытында намазга баскан, нәфел намазы укыган. Ә адәм баласы фарыз булган намазны да ташлый. Монда бит әле намаз кайгысы түгел. Баштан бу проблеманы чишеп бетерим әле ди, аннарысын ди карармын ди. Монда әле ди чынлап та җәмәгать нәкъ шушылай дип әйтә, монда кая монда намаз дип әйтә. Ә Аллаһ Тәгалә Вәстәгыйну бис-сабри вәс-салати ди Бакара сүрәсендә. Ярдәм сорагыз Аллаһ Тәгаләдән ди, сабырлык белән ди һәм намаз белән ди. Һәм әйтә, "Ва иннаһа лакабиратун илля алал хашигин" ди. Ул ике әйбер ди, сабырлык, түземлек. Дөнья мәшәкатьләренә сабыр итү, гыйбадәт кылган вакытта сабыр итү, харамнардан саклану өчен сабыр булу, менә бөтенесе сабырлык. Сабыр булу һәм намаз уку ди, ул бик авыр булган эшләрдән ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә искәрмә ясый, Илля галәл хашигыйн, Аллаһка чын күңелләреннән бирелеп, түбәнчелек белән гыйбадәт кылучылар өчен генә ул авыр түгел, ди. Киресенчә, ләззәт бирә торган, рәхәтлек бирә торган әйбер. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намазга өстенлек бирергә кушты. Коръән намаз белән гел намаз турында әйтә. Гел намаз калдыручылар хакында әйтә. Намаз калдыручыларның нәтиҗәсе нинди булганлыгын әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля. Элеккеге яшәгән пәйгамбәрләрдән соң ди, изгеләрдән соң ди, килде икенче бер ди халык ди, поколение килде ди, алар артыннан ди. Һәм алар иң беренче эш итеп намазларын калдыра башладылар ди. Вакытында укымый башладылар. Кайбер кеше будильнигын куйган җәмәгать. Иртә белән сәгать, мәсәлән, 5тә торып эшкә китәргә анарга. 5кә куйган будильнигын 5кә куйган. Ләкин җәмәгать эшкә будильнигын куйган, ләкин намазга куймаган. Ул намаз укучы кеше. Ләкин ник өчен алай эшләдең дигәч, мин торгач яки эшкә баргач, анда кояш чыккач укыйм ди. Кояш чыккач укыйм ди. Вакыты чыккан була. Менә бу кешеләргә Аллаһ Тәгалә фәвәйлүл лил мусаллин ди. Намаз укучыларга кайгы булсын ди. Ә кайгы ул вәйл ул җәһәннәмдәге чокыр җәмәгать. Җәһәннәмдәге чокыр хадисләрдә килә. Шундый чокыр тирәнлеге 40 ел төшә торган чокыр. Менә шушындый чокырлардан, шушындый газаплардан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сакласын өчен, Аллаһ Тәгалә ташламасын өчен без намазларны вакытында укырга, җиренә җиткереп, ләззәт белән укырга тырышырга тиешлебез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гомерләр насыйп итсә иде. Кыямәт көннәрендә Һичшиксез алдыбызга киләчәк кыямәт көннәрендә шушы укыган намазларыбызның, тәһарәт алып укыган намазларыбызның нурлары белән Аллаһ Тәгалә йөзләребезне нурландырып, Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде һәрбарчаларыбызга да. Әкулю каули һәза.